Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры сезгә яңа уңайлыклар булдыра. Сез театрыбызга килеп, матур һәм эчтәлекле спектакльләр карап, күңелле һәм файдалы ял да итә алачаксыз. Театрыбызда яраткан тамашачыларыбыз өчен зиннәтле кунак бүлмәсе ачылды. Кунак бүлмәсендә сез бушлай аерым өстәл диваннарга утырып, берничә төрле бөртекле чын кофе яки чәй эчә, тәм-томнардан авыз итә, иркенләп сөйләшә, истәлеккә фотога төшә, Wi-Fi белән файдалана, телефоныгызны зарядкага куя һәм тыныч атмосферада якыннарыгызга шалтырата аласыз. Шулай кунак бүлмәсендә эшлекле очрашулар, туган көннәр, төрле бәйрәмнәр үткәрергә мөмкин. Кунаклар соравы буенча театрыбыз артистлары белән очрашулар да узачак. Алдан ук төрле кайнар ризыкларга заявка да биреп була. Кунак бүлмәсендә ял итү өчен бары театр сайтыннан яки кассасыннан 6-нчы рәттәге 5-дән 14-гә кадәрге урыннардан барысы да кертелгән опциялы билет алырга гына кирәк. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, сезне кунак бүлмәсендә көтеп калабыз. Элемтә өчен телефон 236 66 96.